Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева исәмсез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Ознакайда иске яңа елны каршыладылар. Уникс баскетбол клубы уенчылары Әлмәттә кунакта. Колабызда грек-рим көрәше буенча республика беренчелеге узды. Әлмәттә хакимият оешма предприятие, шулай ук шәһәр һәм район хезмәтләре җитәкчеләре һәм вәкилләре катнашында атналык гомум шәһәр планеркасында районда хезмәт һәм сугыш ветераннары, пенсионерлар белән алып барылган эш турында фикер алыштылар. Район ветераннар советының 101-нче ел оешмасында 45 меңнән артык пенсионер санала. Пенсионерлар мөрәҗәгатьләре буенча юридик ярдәм күрсәтү белән эш алып барыла. Социаль хезмәтләр алучылар өчен бәйгеләр, акцияләр үткәрелә. Шулай ук физкультура сәламәтләндерү клубларында катнашучыларның сәламәтлеген күзәтү бара. Өлкән яшьтәге гражданнарның мәнфәгатьләрен яклау һәм тормыш сыйфатын яхшырту белән бер рәттән районда яшьләрне хәрби-патриотик тәрбияләү буенча да эш алып барыла. Әфганстанда Төньяк Кавказ конфликтларында катнашучыларның шәхси архивын туплау буенча эш башланды. Планерка ахырында Әлмәт муниципаль районы советы аппараты җитәкчесе Роза Әфләтунова алдагы атнага планлаштырылган чаралар турында мәгълүмат бирде. Иске яңа ел бәйрәме узарга да өлгермәде, урамнарда һәм ишек алларында чыршылар күренә дә башлады. Чыршыларны теләсә кая чыгарып ташламаска дигән мәсьәләгә экологик һәм аңлы рәвештә якын килеп, агачларны эшкәртүгә тапшырырга мөмкин. Әлеге эш белән Экосервис җәмгыяте шөгыльләнә. Шуңа да әлмәтлеләр чыршыларын чүп контейнерлары мәйданчыгындагы аерым урынга куеп калдыралар. Күпләп җыелгач аларны махсус машиналарга төяп, аерым бер производство мәйданына бушаталар. Әлмәт экологлары нарат һәм чыршы агачларының кыйммәтле витамин чыганагы булуын билгеләп уза. Авыл хуҗалыгында ылыслылар терлек азыгыда туфрак өчен ташлама да булып тора. Аларны кырткычларга каршы көрәштә дә кулланырга мөмкин. Искечә яңа елны бәйрәм итәргә шәһәр паркына дистәләгән балалар һәм аларның әтиәннәре җыелды. Үзәк сәхнә алдында күңел ачу һәм бәйрәм программалары гөрләде. Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркында Линә Хәсәншина булып кайтты. А бабкина дочь была тоже красива, но как-то вот не сложилось, уж очень лениво. 2024 ел илебез президенты Владимир Путин тарафыннан гаилә елы итеп игълан ителде. Ул гаилә кыйммәтләрен саклау һәм буыннан буынга тапшыруны максат итә. Шул уңайдан колабызда иске яңа ел көне туганнар һәм якыннар белән вакыт үткәрергә тагын бер мөмкинлек бирде. Сегодня к Старому Новому году у нас будет мероприятие. Планируется театрализация к русской народной сказке «Морозко». Игровые площадки будут для детей. Концертная программа будет. Балалар һәм өлкәннәр өчен театральләштерелгән тамаша, күңел ачу программасы һәм бәйгеләр һәркемгә күтәренке кәеф бүләк итте. Әйтерсең, урамдагы суыкны бәйрәм мөхите сиздермәде дә. Всех жителей города Альмейс хочу поздравить со Старым Новым годом. Всем желаю здоровья крепкого. Здоровье будет, остальное все будет. Россиядә статистика буенча иске яңа елны бәйрәм өстәле артында 50% халык кына каршылый. Гадәттә бу көн яңа елга бизәлгән чыршыларны сүтеп, бәйрәм шаукымыннан арынып, акрын гына ыгы-зыгысыз яңа елга атлау кебек кабул ителә. Семьей, с внуками, у меня 8 внуков. Так что есть с кем отмечать. Пойдем к детям, будем вместе отмечать. Иске яңа елны билгеләп үтү гадәте безнең илдә генә түгел. Бу бәйрәмне элеккеге СССР илләрендә, шулай ук Греция, Сербия, Черногория, Алжир, Тунис һәм башка күп кенә илләрдә каршылыйлар. Линә Хәсәншина, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Искечә яңа елны Ознакайда да каршы алдылар. Бәйрәм чаралары шәһәрнең Татарстан мәйданында 17 сәгатьтә башланып китте. Мәдәният хезмәткәрләре ясалма сәхнәдә концерт программасы тәкъдим иттеләр. Яңа ел киләчәккә яңа өметләр, яңа максатлар билгеләү, туасы елдан бары яхшылык өмет итү бәйрәме. Ознакай халкы яңа 2024 елны лаеклы каршылады. Искечә яңа елны каршы алу бәйрәменә олысы да, кечесе дә килгән. С Новым годом! Поздравляем всех с Новым годом, желаем всем счастья, удачи,
Ну и, конечно же, крепкого здоровья. Я поздравляю всех с Новым годом, желаю счастья, здоровья в новом году и, главное, благополучия в семье. Бәйрәмне оештыручылар мәдәният йорты хезмәткәрләре. Һава торышының салкын булуы да куркытмый, бергәләп җылынабыз диләр алар. Бик күңелле, әле яңа ел бәйрәмнәрен үткәреп җибәрәсе килми. Бүген дә рәхәтләнеп бәйрәм итәбез, чыршы тирәли, әйләнәбез, уйныйбыз, җырлыйбыз һәм иң мөһиме безне суык куркытмый. Менә күпме халык чыкты, шундый рәхәт итеп бәйрәм итәбез, бәйрәм белән. Һәр барчагызны да 2024 ел белән тәбрик итәм. Һәр барчагызга да озын гомерләр, аяз күк йөзе, илебезнең күге аяз булсын. Һәм инде барыбызга да бәхетле шушы Азнакай шәһәрендә уңышларга ирешеп яшәргә насип булсын. Мәйданга җыйналган азнакайлылар чыршы янында Кыш бабай белән бергә әйлән-бәйлән уйнап, биеп күңел ачтылар. Новым, старым годом, дорогие друзья! Будьте счастливы! Район үзешчәннәре тарафыннан иң матур җырлар яңгырады. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Колабызның спорт вакыйгаларына күчәбез. Татнефть спорт комплексында грек-рим көрәше буенча республика беренчелеге узды. Ул Татарстанның 21 яшькәчә иң көчле спортчыларын сайлап алуны максат итте. Ярышлар әлбәттә грек-рим көрәшенә нигез салган Дмитрий Квасов һәм Николай Шурунов истәлегенә багышланды. Татарстан беренчелегенең тантаналы ачылышына җыелучыларны Республиканың спорт көрәше федерациясе вице-президенты Николай Богданчиков сәламләде. Ул колабызның танылган тренерлары Дмитрий Квасов һәм Николай Шурунов ярдәме белән яшь спортчылар үсештә булуын һәм уңышка ирешүен ассызыклады. Мы благодарны этим двум людям, которые создали борьбу в городе Альметьевске. Мне хочется вам пожелать победы, цели и устремления, те задачи, которые вы перед собой ставите, чтобы вы их достигали. Это очень важно для жизни, и для спорта, и для жизни. Әлбәттә, грек-рим көрәше үсә башлауы нәкъ менә Дмитрий Квасов исеме белән бәйле. Ул 61 елда армия сафларында хезмәт итеп кайткач, классик көрәш секциясын ачып җибәрә. Һәм шактый егетләр хәзерге драма театры бинасында урнашкан спорт залын икенче өйләре кебек күрә башлый. Николай Шурунов исә Советлар Союзының спорт мастеры исемен алган беренче әлмәтле була. Ул әзерләгән көрәшчеләр спорт разрядларын үти, спорт мастеры кандидаты һәм спорт мастеры исемнәрен ала. Республика беренчелегендә барлыгы 70-кә якын спортчы катнаша. 10 авырлык категориясендә чыгыш ясаучы спортчыларның иң яхшылары федераль округ беренчелегендә катнашачак. Татнефть спорт комплексында 21 яшькәчә юниорларны җыйган грек-рим көрәше ярышлары чыннан да Татарстанның иң көчле спортчыларын җыйды. Биредә республика, илкүләм, хәтта халыкара ярышларда да уңышка ирешкән спортчылар келәмдә үз осталыкларын күрсәтте. Вообще, в целом, борьбой я занимаюсь около 6 лет. Призер первенства республики. Но это был, наверное, год, может, 2019-2020 год. Вот. А так я еще выступаю и по вольной, по сумо, по крэш. Вот. Занимаюсь 7-й год. Выбрал спорт, потому что борьба – это, совместимость всех спортов. Здесь есть все. Тут и выносливость, и сила, и думать надо. Тут все сразу. Собираюсь здесь победить и поехать на ПФО. Олимпия резервы спорт мәктәбендә шөгыльләнүче егетләр 3 алтын, 2 көмеш һәм 1 бронза медальләр яулады. Әлеге нәтиҗә Әлмәт командасына гомум команда исәбендә беренче урынны яулау мөмкинлеген бирде. Лина Хәсәншина, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстанның нефть башкаласында бу яллар зур спорт бәйрәме буларак үтте. Татнефть компаниясе ярдәме белән колабыз Олимпия уеннары чемпионы легендар Иван Гедешканы кунак итте. Екатеринбурглы сәләтле фристайлерлар Уникс баскетбол клубы уенчыларын кабул итте. Вот видите, Вадим не только руки использует, но еще и ноги дриблинги.
Летающие баскетболисты, ұшушы баскетболшылар белән мастер-класс усталыкны күрсәтү һәм яшь буынга баскетбол нечкәлекләрен җиткерү мөмкинлеге, бирегә килүчеләргә танылган уенчылар белән аралашу, тансык очрашу. Әлмәт баскетбол лигасы чемпионаты ачылышы алдыннан Уникс баскетболчыларынан мастер-класс узды. Биредә Әлмәтлеләрдән тыш күрше район һәм шәһәр вәкилләре дә катнаша. Чыннан да, яшенә һәм кайда яшәүенә карамастан спорт бәйрәме һәркемдә шатлык һәм горурлык хисе уятты. Беренче тапкыр баскетбол буенча Россия чемпионы булган Казан Униксы кубогын күрү, Исмаил Баков, Владислав Одиноков мастер-классларында катнашу, яшь буында сәламәт яшәү рәвешенә омтылыш уятты. Мне понравилось прыгать на батуте и кидать мяч, потому что там есть динамичность, можно похудеть и развивает моторику. Бүген республикада баскетбол белән шөгыльләнүчеләр саны 33 мең кеше тәшкил итә. Әлеге спорт төренең үсешенә, аның иң яңа һәм заманча юнәлешләренә саллы өлеш кертүчеләр, нефтчеләр. Поддержка для баскетбола, для развития баскетбола от Татнефти идет колоссальная. Во-первых, сейчас всем сборным среди юного возраста закуплена вся форма с логотипом Татнефти. Раньше даже не было возможности получить у сборных этой формы. Везде идет детских турниров по республике, видеотрансляция. Также ведется и статистика дополнительная, закупленная новая спортивный инвентарь для спортивных школ. Там гантели, штанги, полный комплекс для всех регионов республики, не только Казани, Альметьевска, Челнов. Татнефть компаниясе халкыбызның сәламәт һәм бәхетле булуына ышана. Шуңа күрә һәр чак мавыгып карый торган профессионаллар катнашында чараларны калабызда күпләп уздыра. Бигрәк тә үсеп килүче яшь буынга үрнәк икәнне аңлый. Иван Иванович Едешко является кумиром для многих поколений. То, что сегодня дети могут пообщаться с таким человеком, зарядиться правильной энергетикой, правильным настроем. И, на наш взгляд, это определенная воспитательная функция, если смотреть с точки зрения именно любительского детского спорта, безусловно, очень важна. И для нас это имеет серьезное, важное значение. Калабызда узган масштаблы чара Әлмәт баскетбол лигасы чемпионатының ачылышы белән тәмамланды. Баскетбол ярышлары нефтчеләр ярдәме белән 2012 елдан бирле уздырыла. Анда Әлмәт, Кама аръягы, Башкортстан, Удмуртия һәм Пермь краеннан һәвәскәрләр һәм балалар командалары катнаша. Лина Хәсәншина, Диана Юдина, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Бүгінгі шығарылышта шулар еді. Мен Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.